إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча олуглауларыбыз, мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә туры юлга бүтән чыгара алмас. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Эй мөселманнар, эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз, сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә ир кешенең хатын кызга өйләнүен, гаилә коруларын мөгъҗиза дип атады. Араларына мөхәббәт, үлфәт салуы һичшиксез тормышыбызны ямьләндерә торган Аллаһның бер рәхмәте булып тора. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Ва мин аятиһи ан халака лакум мин анфусикум азваджа литаскуну илейха ва джа'ала байнакум маваддатан ва рахма инна фи залика лааятин лиқаумин ятафаккарун." Аның мөгъҗизаларыннан ушбу хәлдер. Ул үзегездән сезгә хатыннарны яратты. Бәлки сез аларда тынычлык табарсыз. Арагызга мәхәббәт һәм михрибанлык салды. Ушбу хәлдә фикер йөртүләр өчен мөгъҗизалар бардыр, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз Рум сүрәсендә 34-нче аятта. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук гаилә эшендә ир белән хатын үзара ничек мөгамәлә кылсыннар өчен безгә гаиләдә кемдә беренчелек, бер якның икенче якка карата булган хаклары барлыгын да күрсәтте. Аллаһ Раббыбыз Ниса сүрәсендә әйтә: "Ар-риҗалу каввамун ала-н-ниса бима фаддалаллаһу баъдахум ала баъд." Ирләр хатыннарына карата каим булып торалардыр. Ягъни үстен булып торалар. Чөнки Аллаһ бер якка икенчесенә карата үстенлек бирде ди. Икенче бер аятта Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Валахунна мислу аллази алейхинна бил ма'руф." Хатын кызларның хаклары булган кебек, аларның да үтәргә тиешле булган вазифалары да бардыр дип әйтә. Һәм инде алдагы хутбәләрдә хатын кыз хаклары турында сөйләнгән иде, һәм бүгенге хутбәдә исә ир хаклары турында сөйләп үтәсем килә. Һәм иң элек, мөхтәрәм җәмәгать, әйтеп үтәргә кирәк,
ирнең хатыныннан риза булуы ул хатынны җәннәткә илтүче иң ныклы юл булып тора. Һәм Аллаһ илчесе Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Җәннәт әһелләреннән булган хатыннарыгыз турында сезгә хәбәр биримме?" ди. Алар ирләрен яратучы, күп нәсел китерүче һәм иренә буйсынучы хатын-кызлар ди. Әгәр дә үзе иренә ачуланса, яки ирен ачулатса, иренә: "Минем кулым синең кулыңда, син миннән риза булмыйча күземне йомалмам" дип әйтүче хатыннар дип әйтә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм кемгәдер бүгенге көндә шушы сүзләр ерактагы космос ераклыгы кебек бер сүзләр булып тоелалардыр бәлки. Ләкин чынлыкта җәмәгать бу хакыйкать сүзләре. Аллаһ илчесенең сүзләре һәм аңа каршы без беребез дә кем генә булмыйк, ир кеше булыйкмы, хатын-кыз булыйкмы, беребез дә аңа каршы бер сүз дә әйтә алмыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр хатын-кыз 5 вакыт намазын укылса, Рамазан аенда уразасын тотса, үзен гыйффәтле килеш, ягъни целомудренны тотса, һәм сакласа, һәм иренә буйсынса, җәннәткә теләгән ишегеннән керер" дип әйтелә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ушбу хадисләрдән безгә нәрсә күренә? Җәннәткә баручы юл ул җәмәгать ир ризалыгы аша салынган. Һәм шуңа күрә галимнәребез ушбу хадисләрне, ушбу аятларны өйрәнгәннән соң ирләрнең хакларын берничә дип әйтәләр. Ягъни хатын-кызның ире каршындагы вазифалары алар шушылар дип әйтәләр. Һәм беренчесе, әлбәттә, хатын-кызның иренә буйсынуы. Һәм бу буйсынуның фарызлыгы дип әйтәләр. Ире әмерләренә буйсынуы, һәм аның карарларына күнегергә тиешлеге фарыз дип әйтәләр галимнәребез. Илләмәгәр, әгәр дә ире гөнаһ эшләргә кушса гына, гөнаһ эшләргә чакырса гына, бу вакытта гына фарыз, бу вакытта гына мәҗбүрилек юкка чыга дип әйтәләр. Чөнки Аллаһ Раббыбыз барлыкка китергән мәхлуклар сүзенә таянып, без җәмәгать Аллаһның ачуына илтә торган эшләрне эшләргә тиеш түгелбез. Аңа буйсынырга мөмкин түгел. Чөнки ул аның хәтта иң яраткан кадерле ире булса да. Чөнки бу вакытта Аллаһ Раббыбызның ачуына илтә торган эш эшләнсә, ул җәмәгать гөнаһка китерә, Аллаһның газабына китерә. Һәм әгәр дә ул буйсыну чынлыкта гаиләне саклаучы бер хикмәттә булып тора. Чөнки бөтен галәмдә кайда гына карамыйк, кешенең тормышының нинди генә өлкәсен алмыйк, бөтен җирдә бер җитәкче. Әгәр дә ике җитәкче булса, китә скандаллар, китә проблемалар, һәм башкасы, һәм шуңа күрә идарә итүче нинди генә өлкә булмасын, бер генә кеше булганда гына инде гармониягә килергә була, бер генә кеше булганда тынычлыкка килергә була. Бу хакта хәтта Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әгәр дә ике илаһ, бу галәмнәрдә ике илаһ булган булса, һәрберсе үзе теләгән эшләрне эшләр иде" дип әйтә. Ягъни зур бузыклык килеп чыгыр иде, зур хаос килеп чыгыр иде. Һәм шуңа күрә хәтта галәмнәребездә Аллаһ Раббыбыз бердән-бер, әхәдун әхәд, фардун самад дип әйтәбез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, гаиләдә дә нәкъ шулай. Гаиләдә әгәр дә ике кеше җитәкче булган булса, икесе дә баш булган булса, гаиләдә бик күп проблемалар булыр иде. Һәм бүгенге көндә дә менә аерылышларның проценты бик зур бүгенге көндә. Сәбәбе нәрсәдә? Ике якта бер-берсенә бирешми. Берсе дә баш булуын исбатлый, берсе дә үзен инде әзрәк түбәнгә куеп буйсынырга теләми. Менә шушында килеп чыга җәмәгать конфликт, менә шушында килеп чыга ызгыш талашлар һәм кызганычка аерылышлар килеп чыга. Һәм Аллаһ Раббыбыз әлбәттә бу сүзләрне әйткәндә ар-риҗалу каввамуна ала-ниса, ягъни ирләр хатыннарына карый өстендер дип әйткәндә, бу җәмәгать кемнеңдер сүзе түгел. Бу ниндидер депутатның законы түгел җәмәгать. Бу ниндидер борынгыдан калган әби-бабайларның язып калдырган хикмәтле сүзләре түгел. Бу галәмнәрне барлыкка китергән һәм кешелекне яраткан, халык иткән Аллаһ Раббыбызның сүзләре. Һәм ничек кенә каршы булса да, ничек кенә теләмәсә дә җәмәгать, бу аятларга иманы камил булмыйча, бу аятларны кабул итмичә, мөхтәрәм җәмәгать, кеше тулы мөселман була алмый. Һәм шуңа күрә
Әгәр дә инде хатын-кызда зарлана башласа, ул бит шундый, ул бит тегендей, ул бит үзе шундый җүнсез, ул фәлән, ул тегән дип әйтә башласа, нәрсә дип әйтергә була ул андый хатын-кызларга? Әлбәттә, нәрсә дип әйтергә кирәк була? Кияүгә чыкканда карап чыгыгыз. Теләсә кемгә кияүгә чыкмагыз. Чөнки бүгенге көндә кеше ничек кенә матур сөйләсә дә, нинди генә шибәр булса да, нинди генә бай булса да, аның хакында, аның характеры хакында тулы мәгълүмат табып була. Аның гаиләсенә карап, аның әти-әнисенә карап, аның тәрбиясенә карап, аның якынында, аның белән ишеткән кешеләр белән сөйләшеп җәмәгать, аның турында тулы бер информацияне чыгарып була. Һәм шуңа күрә хәтта галимнәребез әйтәләр, әгәр дә синнән килеп сорыйлар икән берәр кеше турында, карале, менә минем кызым, минем племянницам, минем сеңлем, менә шушы кешегә кияүгә чыкмакчы була. Бу кеше турында нәрсә әйтерсең микән дип сорасалар ди, син бөтен белгәнеңне әйтергә тиеш дип әйтәләр. Ягъни яхшысын да, яманын да ди. Һәм бу вакытта, шушы мизгелдә ул гайбәт булмас дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, хатын-кызларга инде бик зур насихат, ул да булса кияүгә чыкканда, һәм үзебезгә дә нәкъ шулай. Кызларыбызны, сеңелләребезне кияүгә биргәндә, теләсә кемгә түгел, тикшереп, карап, һәм аннан соң бергә бәхетле гомер яшәрлек кешеләргә бирергә тиешбез. Һәм инде менә шушы кеше турында белеп, һәм кешене яхшы икәнлеген исбатлап белгәннән соң, аңа кияүгә чыкканнан соң, ул инде җәмәгать шушы хатын ирне ир итеп, буйсынып, сүзеннән чыкмыйча гомер итсә, ул җәмәгать бәхетле яшәүнең бер ачкычы да булып торыр иншаллах. Бүгенге әгәр дә халыкка карасаң, кичкенә генә сүзгә килсәләр, кичкенә генә конфликтка ни булса, тарткалаш булса, ала да киемнәрен чыгып кайтып китә әнисенә, мәсәлән, хатыннары мәсәлән. Ала да инде кайтып китә. Һәм ирен санламыйча, ирен тыңламыйча, инде шул килеш ире йортыннан чыгып китә. Бит бу буйсынмау, абачык буйсынмау. Мин аңлыйм, әгәр дә ире берәр нинди мәсәлән анда конченый берәр отморозок булса, берәр бәдбәхет булса, аңлашыла. Ләкин күп кенә вакытларда һәм мин ишеткән күп очракларда ире андый түгел, ире нормальный кеше. Бәлки кайсыдыр җирдә кышкыргандыр, бәлки нинди дә булса бер эш эшләгәндер, ләкин аның яхшы яклары бихисап, алар бик күп. Ләкин шушы әйберне күреп, шундук кичкенә генә бер тарткалаш килеп чыгуга, ала да чыгып китә, баллары белән яный, мин сиңа күрсәтмим, мин сине фәлән итәм, мин сине төгән итәм, мин сине мондый судка бирәм, тегеләй итәм дип әйтәләр җәмәгать. Бу әлбәттә бу нинди иргә зур хөрмәтсезлек булып санала, һәм инде Аллаһ Раббыбыз андый эшләрдән безне сакласын. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ике кешенең намазлары башларыннан узмас" ди. Ягъни намазлары кабул булмас. Хуҗасыннан качкан кулның намазы хуҗасына кайтканчыга хәтле кабул булмас ди. Һәм ирен ташлап киткән хатынның намазы иренә кире кайтканчыга хәтле намазы башыннан узмас дип әйтә. Кабул булмас ди. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу инде бик зур пәйгамбәребездән бер куркыту. Чөнки намаз кабул булмау ул җәмәгать кыямәт көнендә эшең харап булды дигән сүз. Һәм шуңа күрә менә бу эшләрдән һәммәбез дә сак булсак иде. Һәм әлбәттә, әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә күп кенә проблемаларны цивилизацион рәвештә чишәргә була. Бүгенге көндә акырып та түгел, ызгышып та түгел, берәр хикмәтле кешегә барып, бүгенге көндә казыйлар бар, әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә остазлар бар, хәзрәтләр бар, мәсәлән, кешеләргә барып, яки туганнарың арасында бардыр шундый тормыш тәҗрибәсен туплаган хикмәтле кеше, әгәр дә ирдә дә, хатында да гаиләне саклап калу теләкләре, ниятләре булса, Аллаһ Раббыбыз һичшиксез ул авырлыкларны узырга насыйп итер, ярдәмен күрсәтер. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, иң беренче хакы ул да булса хатынның иренә буйсынуы. Икенчесе исә ир йортыннан берәр кайда барасы булса, ир рөхсәтен алу. Пәйгамбәр Аллаһ Раббыбыз Әхзаб сүрәсендә 33-нче аятында әйтә: "Вaqarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula" дип әйтә. Йортларыгызда булыгыз ди, һәм беренче җаһилият вакытындагы кебек
үз матурлыкларыгызны ачык итеп күрсәтмәгез дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез әйтүенчә, менә әгәр дә уйлап карасаң, хатын-кызның нинди дә булса берәр җиргә баруында сорауы, иренә шалтыратып сорауы, ул җәмәгать араларында мәхәббәтне арттыручы бер фактор булып тора. Кайда гына сораса да, ир рөхсәтен бирсә, димәк ачуланырга да сәбәп булмаячак. Син бит үзең рөхсәт иттең, үзең ярый дип әйттең дип, ул вакытта хәтта тавыш гаугага да китми торган бер киртә булып тора. Мин әйтмим инде, әлбәттә, хәзер теге кибеткә чыккан сайын, ипигә барган сайын иргә шалтыратып торырга, матурым ипигә киттем, матурым сөт алам, матурым фәлән, чүп түгәргә чыктым дип әйтү, мин алай әйтмим. Ләкин әгәр дә көндәлек эш булмаган, берәр чыгарга кирәкле әйбер булса, сәбәп булса, ул вакытта сорасын. Һәм мисал өчен, әгәр дә мәсәлән, матурым бүген кафега бармакчы идем, барырга буламы дип рөхсәт сораса, ире бәлки хәтта картасына да акча салыр, шулай бит. Ярар, бар, менә сиңа җитмәсә әле тагын акча да җибәрермен дип әйтергә мөмкин мәсәлән, әйме. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: әгәр дә сездән хатыныгыз мәчеткә барырга рөхсәт сораса, ул вакытта аны тыймагыз дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бара икән мәчеткә, теле икән, аны тыймагыз дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кисәтте. Өченче хакы исә ирнең мал-мөлкәтен саклау, исраф итмәү. Хадистә дә, ул хадисны бик еш искә төшерергә яратабыз, шулай бит. Бер хатын Пәйгамбәребезгә килеп жалу әйтә, ирем миңа бирмиде, ирем саранлаша дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям иренең мал-мөлкәтеннән нәрсә дип әйтә? Үзеңә һәм балаңа җитәрлек итеп ал дип әйтә. Һәм менә бу сүзләре җәмәгать җитәрлек итеп ал дигән сүз, ягъни хәзер бөтен әйберен дә алып бетер дигән сүз түгел. Исраф кылмыйча, гаделлеге белән җитәрлек итеп ал дип әйтә. Менә еш кына гаиләләрдә шундый сурәтне күрергә туры килә, шундый хәлләрне күрергә туры килә. Ни өчендер хатын-кыз йортта кешенең ирнең мал-мөлкәтен ирнеке дип саный, безнеке дип санамый. Ир тиеш, ир должен. Ул миңа алып кайтырга тиеш, ул миңа бирергә тиеш, ул фәлән, ул төгән дип, һәм шуңа күрә ире нинди генә авырлыкларга төшмәсен, нинди генә кризис килеп җитмәсен, ты должен, син тиеш, мин телим, мин фәлән, мин төгән дип, менә шулай карый җәмәгать. Бит әгәр дә менә хәтта менә гади генә карасак та, әгәр дә хатын-кыз шул очракта безнеке дип караса, ирнеке дип түгел, безнең акчабыз, безнең мал-мөлкәтебез дип караса, ул вакытта җәмәгать, ул инде бәлки авырлыклар вакытында сабыр итердер бәлки. Авырлыклар вакытында ул саклардыр бәлки. Әгәр дә элек теләгән әйберсе булса, ул бүген бәлки ул теләгән әйберсеннән башта тартырга мөмкиндер бәлки. Һәм шуңа күрә исраф кылмыйча җәмәгать, ирнең мал-мөлкәтен саклау, ул да шул инде ирнең хакы булып тора. Һәм үзенең акчасын ничек саклый? Үзенең акчасына ничек карый? Нәкъ шулай ирнең акчасына да карарга тиеш. Һәм безнеке дип уйлап, безнеке дип ишетсә җәмәгать, ул вакытта аның саклавы да, исраф итмәүе дә күбрәк булыр. Дүртенче хакы исә ул җәмәгать нәфил уразасын тотканда иреннән сорап тотарга тиеш. Чөнки һәрберебез беләбез, ураза вакытында кайсы бер эшләр тыелган булып санала. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: ире өендә була торып, аның рөхсәтеннән башка хатын-кызга ураза тоту тыела ди. Һәм йортына кеше кертсә, бары тик ире рөхсәте белән генә кертергә тиештер дип әйтә. Һәм җәмәгать, әлбәттә, моның сәбәбе, әгәр дә ире хатынын теләсә, хатынның уразасы моның өчен киртә булып торырга тиеш түгел дип әйтәләр. Иллә әгәр дә хатын Рамазан аенда фарыз уразасын тотса гына, бу вакытта бер буйсыну да юк, бу вакытта бер сорап тору да юк, чөнки Рамазан аендагы фарыз булган ураза ул һәрбер мөселман өчен фарыз булып тора. Һәм инде һәм хадистән күренгәнчә шулай ук, менә шушы хадистән йортка кергәндә рөхсәт алулары. Ягъни кем дә булса йортка килгәндә, башта иреннән рөхсәт сорап, шул кешене йортка керүе, бу да җәмәгать инде бер хакы булып тора. Чөнки ничәмә гаилә нәкъ шул сәбәпле җимерелә. Ничәмә кеше шулай бузыла, әхлаксызлана, һәм Аллаһ сакласын, хәтта зинага да төшүчеләр бар җәмәгать. Һәм инде ирләр дә әлбәттә икенче яктан да инде бу эштә катылык күрсәтергә тиеш түгелләр, хикмәтлелек күрсәтергә тиешләр. Ягъни йортка керергә рөхсәт сораганда кайсы берләре хәтта әти-әнисен керттермиләр.
Не разрешаю, ярамый сиңа. Әтиең, әниең изе дә булмасын дип әйтүчеләр бар, Алла сакласын. Ә бит бу җәмәгать туганлык җепләрен үзү. Туганлык җепләрен үзү булып санала. Һәм инде хатынны да шундый авыр хәлгә кую җәмәгать, бер якта ире, икенче якта әнисе яки әтисе мәсәлән, әйме? Һәм шуңа күрә мондый эшләрдә аеруча хикмәтлелек белән эш итәргә тиештер. Һәм инде бишенчесе дә җәмәгать, ул да булса төнлә ятакта булганда ирне кире какмау булып санала. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр ире хатынын ятакка чакырып та хатыны килмәсә, һәм ире ачуланып йокласа, иртә җиткәнчегә хәтле фәрештәләр ул хатынны ләгънәт кылып торырлар дип әйтә. Һәм җәмәгать, менә әгәр дә ушбу хадисләрне җентекләп карасак, аларның һәрберсенең максаты нәрсәдә? Гаиләне җимермәү, гаиләне ныгыту, гаиләдәге булган мөнәсәбәтләрне яхшырту, ир белән хатын арасында мөхәббәт үлфәтне арттыру. Ә бит иблисның иң теләгән эше нәрсә? Гаиләне җимерү. Мөселман белән мөслимәне дошман кылып, аларны аерттыру җәмәгать. Һәм шуңа күрә, менә бүгенге көндә хәтта фән галимнәре дә дип әйтәләр инде бу хакта, гаиләдә ди, якынлык кылу мәсьәләсендә әгәр дә проблемалар булса ди, ике якта канәгать булмаса, ул гаиләләр ныклы булмыйлар. Ул гаиләләр тотрыклы булмыйлар дип әйтәләр. Һәм менә шушы хадисләр җәмәгать, менә шушы фәрештәләр ләгънәт итә дигән хадисләр җәмәгать безгә дә нәкъ шул фикерне исбат итәләр. Безгә дә шул фикерне исбат итәләр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ире әгәр дә төнлә чакырса, хатыны каршы килергә тиеш түгел дип әйтелә. 6нчы хакы исә ул җәмәгать ирнең яхшылыкларын тану, белү һәм онытмау. Чөнки шулай ук тормышыбызда еш кына күрергә туры килә. Бергә бәхетле яшиләр, рәхәтләнеп яшиләр. 5 ел, 10 ел, 15 ел һәм шунда яшәгән вакытта берәр тавыш булса, берәр конфликт килеп чыкса, хатыны нәрсә дип әйтә? Гомергә синнән яхшылык күрмәдем ди. Син гомергә шундый юньсез булдың дип әйтәләр җәмәгать. Һәм менә бу шулай ук инде хадистә дә искә алына. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны шөкерсезлек дип атый. Абашык шөкерсезлек дип атый. Һәм хадистә әйтелә, җәһәннәм утында күпчелекнең күферлектәге булган хатын-кызларны күрдем ди. Һәм шунда бер хатын-кыз сорый: "Эй Аллаһ илчесе, Аллаһка күфер итүчеләрме?" дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Тормышка күферлек, шөкерсезлек һәм яхшылыкка шөкерсезлек итүчеләр ди. Әгәр ире берсенә гомер буена изгелек кылса, һәм аннан соң шул хатын иреннән берәр кимчелеген күрсә, синнән гомергә бер изгелек тә күрмәдем" дип әйтәләр, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә бу хадистән чыгып нәрсә дип әйтәбез? Әйе, ул килеп чыгарга мөмкин, чөнки бөтенебез дә беләбез. Тормыш ул гел алты төсләрдә генә түгел, абашык теге ак ниләрдә төстә генә түгел. Тормышта төрлесе була, төрле хәлләр була. Караңгы көннәре дә була, якты көннәре дә була. Әмма ләкин шул караңгы көннәрдә сабыр итеп, бер-береңә хикмәтле булып, һәм шушындый авыр сүзләр әйтмичә, бер-береңнең кадерен белү җәмәгать, ул тизрәк шушы авырлыкларны бетереп, сезне яктылыкка чыгара торган бер сәбәпләр булып тора. Һәм шуңа күрә ирнең яхшылыкларын тану, белү һәм онытмау ул да ир хакларыннан булып санала. Һәм 7нче хакы исә ире алдында хатын-кызның бизәнүе, матурлануы булып санала. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иң яхшы хатын шулдыр. Әгәр син аңа карасаң, ул сине сөендерә. Син аңа әмер итсәң, ул буйсына, һәм син булмаганда ул үзен синең өчен саклар, һәм синең малыңны, синең байлыгыңны да саклар" дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бүгенге көндә ни гаҗәп, урамга карыйсың, бүгенге көндә хатын-кыз урамга чыкканда бизәнә, урамга чыкканда матурлана. Өенә кайткач, бөтен макияжын җуып төшерә, шулай бит, бөтен нәрсәләрен бетерә, әйме? Һәм өендә кайсы берләре хәтта теге кыярларны битләренә ябыштырып куялар, мумиялар ясыйлар, әйме? Шушындый куркыныч хәлдә ире янында утыралар җәмәгать. Бит исламда капма каршы булырга тиеш. Хатын-кыз урамда, тышта, чит ирләр янында үзен гыйффәтле итеп тота, кайткач иренә матурлана, ясана, бизәнә. Һәм бу да җәмәгать инде гаиләне ныклы рәвештә саклый торган бер сәбәп булып тора. Һәм бу хакта мин хатын-кыз хаклары турында сөйләгәндә дә әйткән идем. Ир кешеләрдә нәкъ шулай.
Хатыннары өчен матурланырга тиешләр, ясанырга тиешләр. Һәм Абдуллах ибн Аббас исемле сахаба әйтә, хатынның ди миңа бизәнүен ничек теләгән булсам, үзем дә нәкъ шулай хатыныма бизәнәм, матурланам дип әйтә шушы сахаба. Һәм шуңа күрә җуынып, чистарынып, тәмле исләр сөртеп, хатының белән бергә йортта булуың җәмәгать ныклы гаиләгә китерүче бер сәбәп булып тора. Һәм инде әлбәттә ир хаклары алар күптер, аны бер хутбәгә сыйдырып булмый, ләкин Аллаһ Раббыбыз һәрбер мөслимәгә ошбу хакларны үтәргә насип әйләсен, һәм ирләре арасына мәхәббәт, үлфәт салса иде, һәм тормыш ямен татырга, һәм бәхетле булырга, һәммәбезгә дә насип ва мияссәр кылса иде. Амин. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.